Заман шартларын исәпкә алып, башкалабызда транспорт юлларына үзгәрешләр кертелә. Шәһәр үзәгендә велосипед юлы полосасы барлыкка киләчәк. Тулырак алдагы язмада. Казанда Зур Кызыл урамын буйлап 2 чакрым озынлыктагы велосипед юлы полосасын төзүне дәвам итәргә планлаштыралар. Ул Кремль яр буе һәм Батурин урамындагы гамәлдәге велосипед юлларын таштыра. Юлның киңлеге 2,5 метр була. Хәзер Казанда велосипед юлларының гомуми озынлыгы 12 чакрым. Аны 75 чакрымга җиткерү күздә тотыла. Находить в соответствии с требованиями ГИБДД. Казанның иске үзәк өлеше велосипедлар, автомобильләр барлыкка килгәнчә үк формалашкан. Шуңа күрә ЮХИДИ таләпләре нигезендә велосипедта йөрүне куркынычсыз оештыру мөмкинлеген табу җиңел түгел. Шулай да без җаен табабыз. Барлык яңа юллар велосипед хәрәкәте таләпләрен исәпкә алып проектлана. Юл өстәмә светофорлар шулай кагыйдә билгеләр белән җиһазландырыла. Очень опасно по велодорожкам ездить. Мне иногда по тротуарам легче ездить, чем по велодорожкам. Сейчас так много дорожек уже сделали. Если еще сделать, еще лучше будет. Это к лучшему, хорошо, что велодорожки есть. Барлык шәһәр өчен велосистема концепциясе эшләнгән инде. Ул тора комплексларына да кагыла. Иң элек аларның гамәлдәге велосипед юллары белән бәйләнешен арттыралар. Яңа таләпләр буенча бер подъездга велосипедлар кую өчен кимендә 5 урын булырга тиеш. Харис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары.